Вокальный группа Чулпан эшлей, хореографический коллективыбыз бар, Кояш коллективы, вокальный балалар коллективы. Мәдәният йортының 160 кеше сыярлык залы бар. Ел сайын оештырыла торган Җәлил укулары бәйгесе дә бу бинада үтә. Авылда 350 кеше яшәгәнен искә алганда, киләчәктә дә бу традицияләр дәвамлы булыр дип әйтергә урын булыр. Авыл мәдәният йорты фойесы җирле рәссамнарның күргәзмәсен дә үзендә сыендыра. Медет Мөхәммәтов сынлы сәнгать стасы. Авылдашлары игътибарына тәкъдим иткән күргәзмә беренчесе түгел. Эшләре арасында туган авылы табигаты өстенлек итә. Рәссам иҗатка илһам кешне туган җирдән, туган авылыннан ала. Менә бу рәсемдә инде зират өстеннән язылган безнең авыл күренеше. Мин турып басып төшергән җир Мосаҗәлнең менә күренеп торган да ташлар шул. Мосаҗәлнең әнисе җирләнгән урын. Мин аның урыны дип игътибар итеп тормадым мин. Көзгә матур табигатны просто сурәтләргә ташлый. Бу выставкасын ул әтисенә багышлады. Аның әтисе Бөек Ватан сугышы участнигы. Мин Медатның картиналарын бик яратам. Үзем монда бик еш киләм. Чөнки Медат ул менә авыл тормышын күбрәк чагылдыра, Мустафа авылының тормышын. Обильный край благословенный мәдәният йортлары арасында өлкә күләмендәге Йомгаклау фестивале. Шарлык районы салалары арасындагы бәйгедә Татар авылы беренче була һәм Гран-прига Мустафа мәдәният учагы лаеклы дип табыла. Милләттәшләребез иҗатта эзләнүдә. Муса Җәлилнең искә алу көнен үткәрү буенча хәзерлек эшләре бара. Оренбур өлкәсенең Мустафа авылыннан Фирүзә Абсалямова, Татарлар.